Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле дуслар. Алтын көзнең шушы күркәм көнендә сезнең белән янә очрашуыбызга шиксез шатбыз. Сезгә хәерле ял минутлары теләп, бүгенге сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Хөрмәтле Илеш телевидениесе хезмәткәрләре, сезгә зур үтенеч белән югары яркәйдә яшәүче Мөкминовлар гаиләсе мөрәҗәгать итә. Безнең гаиләбездә зур шатлык, зур тантана. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң яраткан кешебезнең, тормыш иптәшемнең, әниебезнең, картыебызның, Рима Хәниф кызы Мөкминованың зур юбилее дип башлана беренче котлау хатыбыз. Кадерлебез көзге муллык чорында 1949 елның 14 октябрь көнне Бишкурай авылының үрнәкле эш сөючән Хәниф белән Данияның гаиләсендә дөньяга килә. Бала чагы һәм үсмер еллары туган авылында үтә. 10нчы сыйныфны тәмамлагач, Благовещенск шәһәренең бухгалтерлар училищесында белем ала. Кулына диплом алгач, туган хуҗалыгына, коммунар колхозына кайтып, бухгалтерия бүлегендә хезмәт юлын башлый. Яшь белгеч үзенең белемен тагы да камилләштерү өстендә эшли. Читтән торып, Юматова техникумына имтиханнар тапшыра. Укуын уңышлы тәмамлагач, аның тырышлыгын, намуслы хезмәтен күреп, район үзәгенә, югары яркәйнең үзәк дәваханәсенә эшкә чакыралар. Биредә иң җаваплы хисап өстәл эшен тапшыралар. Лаеклы ялга чыкканча барлык тырышлыгын, осталыгын салып, 30 ел гомерен багышлый әлеге хезмәткә. Тырыш, фидакар хезмәте бик күп почет грамоталары һәм хезмәт ветераны билгеләре белән билгеләнде. Кадерле әниебез, әтиебез Николай Биктимер улы белән тату, матур гомер кичерүләренә 41 ел вакыт үтеп киткән. Шул еллар эчендә кадерләребез үз көчләре белән күркәм йорт тергезеп керделәр. 2 балага гомер бүләк итеп, икебезне дә белемле, башлы, күзле иттеләр. Без хәзер үз дөньяларыбызны корып, үз гаиләләребезне булдырып яшибез. Әти-әниебез дөньялар корганда нык ярдәм иттеләр. Бүгенге көндә кызлары район үзәк дәваханәсенең ашыгыч бүлегендә, уллары Себер тарафларында инженер-контролер вазифасын башкаралар. Әти-әниебезне сөендереп оныклары Таңсылу, Розалина, Назар, Шамил үсеп килә. Аллага шөкер. Кадерле әниебез, күз нурыбыз, сиңа зур рәхмәтлебез. Алтын кулларың, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең өчен безне әти белән яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, бәхетле балачак бүләк иткәнегез, тәмле аш-сулар белән каршы алып озатып калганыгыз өчен, бүген дә ярдәмегездән ташламаганыгыз өчен сезгә мең рәхмәтлебез. Сөеклебез, истәлекле бәйрәм көнендә сиңа кояш гомерен, имән тазалыгын, һава сафлыгын, бәхет диңгезен юрыйбыз. Туган нигезебездә кыт тотып, кадерле әтиебез Николай белән тиң-тигез парлар булып, сөенеч бәхеттә озын гомер кичерүегезне телибез. Йортыбызда бәхет кошлары сайрасын, күңелең көр, кәефең гел күтәренке булсын. Гомер мизгел бүгенге көн бер мизгел гомереңнең котлы булсын, шатлык булып елда килгән туган көнең. Бәхет булып тугансың син, бәхет булып яшә җирдә, кыю атлап алга бар син, туганнарың белән бергә. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Николай, кызың Лена, киявең Азамат, улың Илдар, киленең Розалия, оныкларың һәм барлык туганнарың. Хөрмәтле юбилярыбыз, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Киләчәктә сез уйлаган уйлар, теләгән бар теләкләрегез дә тормышка ашсын.
киләсе гомер юлларыгыз бәхет, шатлыклардан гына торсын. Музыкаль күчтәнәшебезне кабул итеп алыгыз, хөрмәтле Рима Хәниф кызы. Кайтты кабат күлебезнең акышлары, ишетелә канат каккан тавышлары. Безне дә шул аккышларга тиң иттереп, гомерләрнең салмак узып барышлары. Үкенмимен синле узган елларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган елларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Ул акышлар ялгыз гына канат какмас, ялгызына таңнары да матур атмас. Телим сиңа гомерләрнең озыннарын, син бит җирдә берәү генә кабатланмас. Үкенмимен синле узган елларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Гомер юлы сөю белән үрелгәндә, язлар гына була һәрчак күңелләрдә. Җирдә һәркем йөрәгендә сөю йөртсен, насыйп булсын яратырга һәркемгә дә. Үкенмимен синле узган елларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Үкенмимен синле узган елларыма, бар дөньямны төрдең якты нурларыңа. Шын күңелдән сиңа җаным рәхмәт әйтәм, рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа тормышымда булганыңа. Рәхмәт сиңа, Рәхмәт сиңа.